X-Media taqdim etadi. Бүгінгі күнде біздің жәмғият техник көтерілішінің яңа үрлеріне аяқ атлый. CD, видео CD, DVD кебек мәгълүмат саклау җиһазлары белән хәзер киң катлам кулланучылар файдалана. Гасырлар чигендә Barça Records фирмасы шундый җиһазларны җитештерү буенча республикабызда беренчелеккә чыкты. Татар һәм башкорт җырчыларының альбомнарын аудио, видео кассета, компакт дискта җитештерүдә безгә тиңнәр юк. Заманча технологиялар буенча бүгенге көннең һәр төрле ихтиҗларын канәгатьләндерерлек аппаратура да эшләтә. Аларны кулланып, безнең фирма сезгә үзегезнең музыкаль сәләтләрегезне тормышка ашырырга ярдәм итәр. Фирманың тавыш яздыру студиясе җырларга музыкаль аранжировка ясар. Продюсер үзәге сезнең иҗатыгызны халыкка җиткерер. Barça Records иҗат кешеләре өчен һәрвакыт йөз белән барыла. Бүгенге көндә фирманың Казанда 5 кибете бар. Анда без җитештергән иң яхшы һәм яңа продукцияне сатып алырга мөмкин. Декабристлар урамында урнашкан Barça Records кибетендә күпләп сату бүлеге эшли. Барлык дистрибьюторларны безнең белән хезмәттәшлеккә чакырабыз. Barça Records ишекләре сезнең өчен һәрвакыт ачык. Алмаз Холдинг Россия компаниясе Кострома, Красносельский, Орел Зарькан заводларының иң зур акционеры. Алмаз Холдинг компаниясе Россиядә 1993 елдан бирле эшләп, әйдәп баручы күп тармаклы ювелир компанияләренең берсенә әверелде. Аңа бизәнү әйберләрен ясау тармагы, 70ләп шәһәр регионда күпләп һәм ваклап сату, ломбардлар шелтәре керә. Ассортиментның һәр даим яңарып торуы, сатып алучыларның һәр төрле зауыгын канәгатьләндереп, заманча дизайн, онытылмаслык яңалык төсмер өсти. Уникаль әйберләр ясап безнең мастерлар классикадан башлап авангардка кадәр төрле юнәлешләрдә эшлиләр. Безнең бизәнү әйберләре Россия күләм һәм халыкара күргәзмәләрдә куела һәм югары бәягә лаек була. Сезгә кыйммәтле ташлар кушып эшләнгән эксклюзив модельләр тәкъдим ителә. Шулай ук зур теләк белән индивидуаль заказлар да кабул ителә. Киң ассортимент теләсә нинди зауыкка туры килерлек. Алмаз Холдинг гүзәллек дөньясына безнең белән. Диляра. Свежее звучание гармонии и стиля. Татар радиосы 100.5 FM. Сәгать сайын иң кайнар яңалыклар, татар, рус һәм чит ил йолдызлары музыкасы, күренекле шәхесләр фикере бары тик Татар радиосында 100.5 FM. Яхшыдан баштармыйлар. Газеты «На волне Татарстана» «Татарстан» Дулхананда никогда не скучно. Самая подробная телепрограмма, интервью со звездами, новости, полезная информация, конкурсы, призы, кроссворды и анекдоты. Наша газета – это максимум информации за минимальную цену.
кич, кардәшләр. Исәнмесез, кадерле дуслар, мөхтәрәм кунаклар. Татарстанда яңа 2002 ел. Казанда яңа елда яңа җыр бәйрәме. Башланып киткән яңа еллар белән котлыйбыз сезне. Еллар бер-берсен алыштырып тора, ә без җыр дөньясына сәяхәтебезне дәвам итәбез. Моңлы җырлар, дәртле көйләр, җылы җилләргә әверелеп, яшәешнең җилкәннәренә тула да, без иксез-чиксез киңлекләрдә янә сәфәребезгә чыгабыз. Менә инде икенче тапкыр Татарстан дәүләт телевидение һәм радио тапшырулар компаниясе белән Барыс медиа компаниясе җыр бәйрәме үткәрә. 4-нче, 5-нче, 6-нчы гыйнвар көннәрдә шушы залда 3 концерт гөрләп узды. Бүген аның иң дулкынландыргыч көне. Бүген гала-концерт. Бүген лауреатлар исеме билгеле булачак. Тагын шунсын ассызыклап әйтергә кирәк. Кайсы җыр һәм кайсы җырчы лауреат икәнлеге җыр сөюче тамашачылар фикере буенча, ягъни халык бәйләмәсе буенча билгеләнде. Татар җыры 2001 фестиваленең генераль спонсоры Алмаз холдинг ювелир компаниясе. Аның генераль директоры Хидая Фәһим кызы Гомәрова. Гүзәллек дөньясына безнең белән. Мәгълүмати спонсорларыбыз. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе, Болгар ФМ радиосы, Татар радиосы, Курай радиосы, Татарстан яшьләре гәҗите. Татарстан дулкынында гәҗите. Татар җыры 2001 фестиваленең оештыру комиссиясе рәисе, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе рәисе Илшат Юнус улы Әминов. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары Барс медиа ябык акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Марат Мәүлид улы Гәрәев. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе рәисе урынбасары Айрат Минимулла улы Сибагатуллин. Тагын нәрсә әйтәсебез бар Эльза? Инде кирәкле мәгълүматларны җиткердек, бугай башласак та ярыйдыр. Юк. Үзебез белән таныштырган тукабыз ахырысы. Татар җыры 2001 телевизион фестивален алып баручылар, Татарстан телевидениесе дикторлары Эльза Ахмаджанова Һәм Инсаф Абдулла. Башлыйбыз. башлыйк. Хөрмәтле тамашачылар, яраткан җырларыгыз, яраткан җырчыларыгызны каршы алып, алкышларга әзерләгез. Татар җыры 2001 бәйрәменең иң җаваплы концертын башлыйбыз. Эльза, син ничек уйлыйсың? Ни өчен Арча төбәгеннән талантлы кешеләр күп чыга диләр? Белмим инде, бәлки Арча Казанга якын булганга күрәдер. Бик беләсең килсә, һәр төбәктән дә талантлы кешеләр чыга. Һәм талантлы кеше өчен Казанга ничә чакрым булуы бернинди дә роль уйнамый. Ярар, бу хакта без синең белән башка вакытта гап куертырбыз, Эльза. Хәзер Арча кызы җырлаячак. Арчаны телгә алгым шуның өчен генә иде. Кызлар дигәндә син инде теләсә, кайсы төбәкне телгә алырга әзерсең? Ярар инде, Эльза. Гел аркылыга гына сөйләшергә турма. Хәзер чыгасы җырчы кыз Арчаныкы. Аңлыйсыңмы шуны? Аңлыйм, кем инде ул? Мәхәббәт шушыдыр. Әллә миңа әйттеңме? Юк, җырның исеме шулай. Шулаймыни? Оскар Усманов музыкасы, Роберт Миннуллин сүзләре, мәхәббәт шушыдыр. Җырлый былтыргы фестиваль лауреаты һәм шулай ук бүгенге Татар җыры 2000 фестивале лауреаты Лилия Хамитова. Yıllarına sonunda ömrümün uzganın ağlayman Tek yaşlı uzmağan o zaman deyip min
үземне алдыйман. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Без яшьне тоймадык, яратып тоймадык, хисләрне тоймадык без бердә. Сөюдән исердек, барсын да кичердек, без бергә, без бергә, без бергә. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Bir yandım, bir tındым, min сиңа омтылдым, тик сиңа тартылам бүгендә. Кояш кебек син, елмаеп көлеп син, балкыйсың гомерем күгендә. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылар. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырем, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Лилия Хамитова. Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Татар радиосы диджее Әмир Исламовны чакырабыз. Рәхим итегез. Җырның авторлары Оскар Усманов белән Роберт Миннуллинга дипломнар һәм премия тапшырыла. Мәхәббәт шушыдыр җырны башкарганы өчен Лилия Хамитовага Алтын барыс халык премиясы тапшырыла. Шын күңелдән сезне мөхтәрәм авторлар һәм Лилия шушы бүләгез белән тәбрик итәбез. Зур рәхмәт сезгә. Үзем булышасын дип керергә булай булгач. Бик зур рәхмәтемне белдерәм. Сезнең өчен менә Роберт абый Миннуллин һәм Оскар Усманов иҗат иткән җыр. Шушы
фестивальда урын алган икән. Без моның өчен бик бәхетлебез һәм иң зур рәхмәтебезне белдерәбез халыкка, әлбәттә инде. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз. Мәхәббәттән Ходай аермасын сезне. Рәхмәт бик зур. Зур рәхмәт. Мөхтәрәм дуслар, бүгенге сәхнәбезне балкытты Лилия Хамитова. Дөрестән дә мәхәббәт шушыдыр дигән җыр агымдагы дөресрәге узган 2001 елның иң популяр җырлары рәтенә керде. Узган елгы фестивальдә шулай ук бар идең, ялгышканмын дигән җырны җырладың, шулай бит. Димәк, узган ел ялгыштың, быел таптың үзеңнең мәхәббәтеңне, арасында бераз буран да дулатып алдың. Хәтереңдә булса, һәм инде татар җыры 2002 бәйгесендә иншалла тагын да матуррак, тагын да гүзәлрәк, тагын да моңлырак һәм тагын да халык күңеленә эчкәрәк үтеп керерлек җыр көтеп калабыз синнән. Рәхмәт. Мәхәббәт шушыдыр җыры менә шушы бәйгедә узган икән. Бик зур рәхмәтемне белдерәм мин Роберт абый Миннуллинга һәм Оскар Усмановка шушындый матур җыр иҗат иткәннәр өчен. Гомумән шушы дөньяда булганнарына бик зур рәхмәт. Алар булса без булабыз. Оскар белән икәү язган ике җырыбыз бар. Берсе буран дулы, икенчесе мәхәббәт шушыдыр. Менә икесе дә искиткеч матур җырлар. Шуңа күрә бик рәхмәт. Лилия, сиңа да, Оскарга да. Әбиләр шуагы дигән җырны ишеткәнең бармы синең? Минем була инде әбиләр шуагында кәлүшләрендә күргәнем бар ансын. Син бит дөрес укымагансың. Әбиләр шуагы түгел, әбиләр шуагы дигән җыр. Шулай менә мин шуаг дип укыганмын, ялгышкан, гафу итегез. Алайса, әбиләр шуагы сиңа ошыймы? Әбиләр шуагына миңа иртәрәк бугай. Мин көзге табигатьтәге әбиләр шуагы турында сорыйм, Эльза. Көзге табигатьтәге шуаг бик матур, бик ямьле вакыт, миңа бик ошый. Әбиләр шуагы дигән җыр Инде җыр турындагы мәгълүматны инсаф без тамашачылардан сорарбыз. Шуннан да ул җыр хакында тамашачы чын бәяне әйтте инде. Мин синең белән тулысынча килешәм. Оскар Усманов музыкасы, Роберт Миннуллин сүзләре, әбиләр шуагы. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2000 фестивале лауреаты Илсаф. Табигат үзгәрә, калдырып яшьлекне, керәбез күзләргә, әллә көз килгәнгә, яшь килә күзләргә, язларны, җәйләрне, айлардан эзләргә, исләрем чуалды. Kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı, bitlerin şualdı. Kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı. Kezlerde yüzekni ezerge, umana su kezlerge, işikler tüzerge, elle kez ilgenge, yeş ile küzlerge, yazlarına jeylerini, koylardan izlerge, izlerim şu kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı,
жыланды, жылатты шуланы, әбилер шуағы. Şılatdı şulanı, əbilər şuağı. Hislər şualdı, kirpiklər şılandı. Şılatdı şulanı, əbilər şuağı. Şılatdı şulanı, əbilər şuağı. Şılatdı şulanı, əbilər şuağı. Жырның авторлары Оскар Усманов һәм Роберт Миннуллин. Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә шахмат буенча дөнья вице-чемпионы Алися Галләмованы чакырабыз. Жырның авторлары Оскар Усманов белән Роберт Миннуллин дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Илсафка әбиләр шуагы жырын башкарганы өчен Алтын барыс халык премиясы тапшырыла. Қадірлі достар, әгер де жырның жылата тұрған, жуата тұрған, қуандыра тұрған биік кіші болмаса, біз жыр yazып та мәшақатланмас едік. Мен мына өзімнің сахнадашыларыма, Оскарға бек көп рахматымны білдірем, Илсафқа, чөнки шушындай жыр иткәннәр өчен. Һәм менің ең ұлы рахматым әлбәттә ол тамашачыларға, жыр сөючеләргә, менә шушындай татар жырын, биек татар жырын шулай күкләргә күтәргән өчен. Яшәсен биек татар жыры. Бу жыр узагырак килде мондай зур уңышка, ләкин шуңа карамастан тамашачыбыз аны бәяләде. Ниһаять, мен үзем дә уйлап тора идем, нишләп бу жыр үзенең лаеклы урынын алмый икән дип, ниһаять ул теләгемә ирештем. Бик зур рәхмәт әйтер идем, бик күп популяр җырлар авторы Роберт Миннуллинга. Бик зур рәхмәт сезгә. Исәнлек, саулык. Оскар Усманов, сиңа бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык. Зур яңа җырлар ишат итергә насыйп булсын. Тамашачыларыбызга бик зур рәхмәт шушы җырны сайлаганнар өчен. Эльза, син килешәсең микән? Сәхнәгә чыгучы кеше ул гадәттә кыю һәм үз-үзенә ышанучан була. Әлбәттә шулайдыр, Инсаф. Инде сәхнәгә дә чыгып кыйлып иңсә, тамашачыга да, җырчының үзенә дә бердә күңелле булмас иде бит. Ә бит бездә андый җырчы бар. Тик менә ул ялшан һәм тыйнак та шул ук вакытта каушаудан егылып китәргә дә җыенмый кебек. Димәк, ул ялшан булып кылана гына. Эльза, минемчә, кылану аның табигатенә бөтенләй туры килмәй. Ялшанмы, түгелме, кыланамы, кыланмыймы, халык ярата икән, ул җырларга тиеш. Бик дөрес әйттең, Инсаф. Гөлшат Зәйнәшева сүзләре, Оскар Усманов музыкасы сине күргәч. Җырлый Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Нәфкать Нигъмәтуллин.
Яшыннар яшнәтеп дулап килгән тавыш шикелле минем таныш гамсыз язмышыма килеп кердең кинәт бер көнне Сине сөям хәзер синең генәм яшын уты кебек кабынып Шын мәхәббәт көтеп күпме гомер Яшәгәнмен сине сагынып Сине сөям хәзер синең генәм яшын уты кебек кабынып Шын мәхәббәт көтеп күпме гомер Яшәгәнмен сине сагынып Yurtımda üsken güllerinin şalı şeşeklerin tuzdırdım Nasip yarım şoldur dip direvge Bilgen dağderlerini bozdırdım Seni siyem hazır senin güne Yaşın utuk gibi kuamanım Şın mehabbet getir Kupne ömür yaşayarım sine sağlanıp Başıgıp bilgen vəqdən bulandır Seni kurgeç Barda bu talı nerse buldu Mina nerse buldu Yüzünde anlamayayım bu hali Seni siyam hazır senin günem Yaşın utuk gibi babınım Şın mehabbet getir Kupne ömür Yaşayan seni sağınır Seni siyam hazır senin güne Yaşın utuk gibi babınım Şın mehabbet getir Kupne ömür Yaşayan seni sağınır Şın mehabbet getir Kupne ömür Yaşayan seni sağınır Seni siyam hazır senin güne Seni siyam hazır senin güne Seni siyam hazır Алтын барыс халық премиясы һәм дипломнар тапшыру өчен сәхнәгә Курай радиосы диджее Нур Алиевны чакырабыз. Жырның авторлары Гөлшат Зайнашева һәм Оскар Усманов дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Сине күргәч җырын башкарган өчен Нәфкать Нигъмәтуллин Алтын барыс халык премиясы белән бүләкләнә. Рахмат Оскар, Чатапа, сезгә бик зур рахмат. Әле дөрес әйткәндә безнең әле җырларыбыз җырламаган. Менә гасырлар буе милләтебезне саклап килгән динебез һәм татар җыры тагы да югары уңышларга ирешсен. Рахмат сезгә барыгызга да. Хәерле кич, кадерле дуслар, чынлап та бу искиткеч зур тантанада катнашуыбыз безнең өчен шактый зур дәрәҗә. Нәфкать, ниһаять әлеге бүләк сине эзләп тапты һәм әлеге уңышың сине тагын да яңа уңышларга этәрсен. Синең иҗатың белән кызыксынучы тамашачыларың барын онытма, алар исемлегенә без дә керәбез. Без инде ниндидер якын, бик тә якын дуслар исемлегенә керергә тырышмыйбыз, ләкин беркайчан да онытма, синең яхшы якын дусларың булуын, без сиңа ярдәм итәргә һәр вакытта да әзер. Һәм тагын бер әйбер, Нәфкать, бу бүләкне шулай ук тамашачыларныкы булуы да миңа калса сиңа мәгълүмдер. Уңышлар, Оскар, уңышлар, зур рәхмәт.
Нәфкать дускайым бик зур рәхмәт. Махсус синең өчен язылган җыр иде бу. Аскар, сезгә дә рәхмәт музыка язган өчен. Рәхмәт җыр сөюче дусларыбыз. Шушы буранда зал тулып килгәнегез өчен рәхмәт. Бу шигырь инде Гөлшат апа 1-2 ел элек язылган иде. Мин берничә композиторга биреп инде көйләр яздырып карадым. Нишләптер ул шигырьгә тәңгәл көй язучы булмады. Менә узган ел инде мин Аскар Усмановка бу шигырьне тәкъдим иткәч, менә мин үземчә уйлавымча инде бу шигырьгә тәңгәл көй язылды дип уйлыйм. Шуңа күрә бу җыр менә тамашачылар инде яратып радио Татар радиосы, Курай һәм башка радиолар моны инде бик тапшырып тордылар. Шуңа күрә инде бу җиңүчеләр рәтенә чыкты. Күңелем сизеп тора хәзер яңалык булачак. Эльза, дөресен генә әйткәндә, ул яңалыклар былтыр шул кадәр туйдырды. Бераз яңалыксыз торсак та начар булмас минемчә. Уйларың нәрсә турындадыр, инсаф, ансын белмим. Сүз бит җырчы турында бара. Яңа җырчы пайда булачак димәкче буласың инде. Нәкъ шулай, йолдызлы яңгыр дигән җыры белән. Әстәгъфирулла. Йолдызларыбыз шулай яңгыр булып яварлык күбәйделәр шул. Фикереңне аннарсын белербез, җырны тыңлагач ярыймы? Яхшы. Тыңлап карыйк, алайса, димәк, яңалык. Әйе. Аскар Усманов музыкасы, Фәнис Яруллин сүзләре, йолдызлар яңгыры. Каршалыгыз һәм алкышлагыз сәхнәдә Яңа йолдыз Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Гөлнара Тимерҗанова.
Үтті құшлар yolu, yüreklerde mağlı, olmalarını anlatıp ulama. Kara ufuklarga, zenger bulutlarga, şundan ötesi yolları. Aman da şoluk bitti yıldızlar yağarı, ötmegen mehabet dağları. Aman da isirde yazlarının hisleri, yaktırı da ko'nglini yıldızlı kişleri. Көкем құшқан күнлер, желге ұшқан дейлер, ұшмаған шул әлі ұшмаған. Әгер ұшқан болса, язмыш қошқан болса, қайтартырбыз аны қышлардан. Aman da şoluk bitti yıldızlar yağarı, ötmegen mehabet dağları. Aman da isirde yazlarının hisleri, yaktırdı ko'nglini yıldızlı kişleri. Aman da şoluk bitti yıldızlar yağarı, ötmegen mehabet dağları. Aman da isirde yazlarının hisleri, yaktırdı ko'nglini yıldızlı kişleri, yaktırdı ko'nglini yıldızlı kişleri. Диплом һәм Алтын Барс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан дәүләт телерадио компаниясе рәисе Илшат Юнус улы Әминовны чакырабыз. Аскар Усманов һәм Фәнис Яруллин дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Гөлнара Тимирҗановага Йылдызлар яңгыры җырын башкарганы өчен Алтын Барс халык премиясы тапшырыла. Қадірлі тамашашылар, шыннан да қазіргі минутта мен бик долқынланам. Чөнки шушы матур залларда бүгінгісі күндә безнең җырыбызны, менә нәкъ безнең җырыбызны Йылдызлар яңгыры җырын алгансыз. Сезгә зур рәхмәт. Һәм шуны әйтәсем килә, мәңгегә яшәгез, шат булыгыз. Сезнең татар җаннарыгыз гомер-гомергә шулай мәңгелек булсын. Рәхмәт сезгә. Әйтәсе килә, әле безнең киләчәктә дә бик матур җырлар туачак һәм алар бар, һәм без алар өстендә эшлибез. Зур рәхмәт Фәнис абыйга, Нурсия апага, аның тормыш иптәше һәм әскәргә бик зур рәхмәтләрен әйтәсем килә. Чын-чыннан мин хәзерге вакытта бик нык дулкынланам. Беләсеңме, Эльза, мине хәзерге вакытта яңгырый торган җырларның эчтәлекләре һәм исемнәре бераз шаманга калдыра. Төшенкелеккә бирелмәле син инсаф. Төрле җырлар бар бит. Яхшылары да бар, әзрәк кайтышраклары да яңгырый. Бар. Менә хәзер сәхнәгә чыгасы җырчының репертуарында Бармагымда йөзегем дигән җыры бар. Матур яңгырый бит. Бармагымда йөзегем,
Бармак сүзе җыр исемендә бик үк әһәңле яңгырамый билгеле. Бармак инде ул. Аннан соң муенымда камыты, маңгаемда җыерчыгым дип җырлый башласалар. Җитте, инсау, җитте. Синең күзеңнән карасаң инде һәрбер сүзгә бәйләнеп була. Әлеге җырчының барбер матур һәм кызык җырлары бик күп. Кызык, бик кызык. Ул инде кыз дип белеп ялгыш каенны да кышкан иде. Шул булган иде, шундый хәл. Һәрбер җырга, һәрбер җырчыга да төрле яктан карап була бит. Ләкин иң дөресе җыр сөюче тамашачылар ягыннан караудыр. Мин дә шул ук фикердә, Эльза. Бармагымда йөзегем Фәрит Хатыйпов музыкасы, Фәнис Яруллин сүзләре. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Рәсим Низамов. Бармағанда езігің көкке түгел күзі дейдің, сағынғанда езігіме солғаларсың көзі дейдің. Үзәмін де үзәмін, үзілсе де үзәгін, сағышыларым сарғайтымасын езігіңнің бізәгін. Үзәмін де үзәмін, үзілсе де үзәгін, сағышыларым сарғайтымасын езігіңнің бізәгін. Бармағымда yüzігің, yüz салдымда yüz келін, сағышыларымны басарға жетерін де бір сүзің. Үзәмін де үзәмін, үзілсе де үзәгін, сағышыларым сарғайтымасын езігіңнің бізәгін. Үзәмін де үзәмін, үзілсе де үзәгін, сағышыларым сарғайтымасын езігіңнің бізәгін. Бармағымда yüzігің, кидерген идің ізің, бармағымдағы yüzікте шағыла нұрлы yüzің. Үзәмін де үзәмін, үзілсе де үзәгін, сағышыларым сарғайтымасын yüzігіңнің бізәгін. Үзәмін де үзәмін, үзілсе де үзәгін, сағышыларым сарғайтымасын yüzігіңнің бізәгін. Üzəmin de düzəmin, üzülsə də üzəgin, sağışlarım sarğaytmasın yüzügünün bizəgin. Üzəmin de düzəmin, üzülsə də üzəgin, sağışlarım sarğaytmasın yüzügünün bizəgin. Sağışlarım sarğaytmasın yüzügünün bizəgin, yüzügünün bizəgin, yüzügünün bizəgin. Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясе тапшыру өчен сәхнәгә 2001 елда Мисс Татарстан исемен яулаган Лилия Малышева чакырыла. Җырның авторлары Фәрит Хатыйпов һәм Фәнис Яруллинга дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Бармагымда йөзегем җырын башкарганы өчен Рәсим Низамов Алтын барыс халык премиясе белән бүләкләнә. Җырга һәм сезгә, хөрмәтле тамашачылар, озын гомер телим. Иҗатташ дусларым Рәсим Низамовка,
Шулай ук Фәнис абый Яруллинга рәхмәтемне белдерәм. Исән булыгыз. Зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар, сезгә шушы җырны үз иткәнегез өчен. Һәм инде менә шушы җырның авторлары якташым, авылдашым Фәрит Хатипов һәм Фәнис абый Яруллинга чын күңелдән зур рәхмәт. Аларга яңа иҗат уңышлары. Мин зур хөрмәт белән Фәнис абыйга зур хөрмәт белән һәм Фәрит абыйга зур хөрмәт белән алдым бу җырны. Һәм инде бик шатмын менә шушы Татар җыры 2001 фестивалендә лауреат исеменә лаек булганыма бу җырга. Бу җырның һәм инде зур рәхмәтемен Фәнис абый Яруллинга һәм Фәрит абый Хатиповка. Миңа шушындый матур җыр бүләк иткәннәр өчен. Инсаф, син төркемнәргә, группаларга ничек карыйсың? Мин Илзе һәрбер группировкага бик сагайып карыйм. Нишләп алай? Нишләп алай дип групповой статьялар бар, санап тормыйм инде. Әйтәм бит, уйларың гел әллә кая йөри инде синең. Сүз бит иҗат төркемнәр турында бара. Шулай дигәнсең, Илзе. Иҗат төркеме булса, әйбер кара юк. Әйбәт төркем булса. Эш гашыйк. Эш кеше бер юлы гашыйк. Рөстәм Вәлиев музыкасы, Алмаз Хәмзин сүзләре, эш гашыйк. Сәхнәдә заман төркеме.
авылға Хайран қалырсың мұнда барына Шишмә суы шифа жаныңа Зифа қайынар байтыр юлыңда Сыздырыпла бір келәні білә Сайратыпла көрек ойнатып Біз удар біз бірге сенде бір қамқармын Үш ғашық біз уран бойлатып Сен кел әлі біздің ауылға Қарамыша кел желге дауылға Тире яғын орманы шықлаған Сүйу ярату мұнда тұпланған Сыздырыпла бір келәні білә Сайратыпла көрек ойнатып Біз өтер біз бірге сенде мен қамқармын Үш ғашық біз уран бойлатып Сен келәрік сен кел сен әрік сен Сен келәрік біздің ауылға Іштен бір бұша уақыт табуға Біздің яшық зәңгәр кешлерді Дауам етәбі мұңлы кеслерді Сыздырыпла бір келәні білә Сайратыпла көрек ойнатып Біз өтер біз бірге сенде мен қамқармын Үш ғашық біз уран бойлатып Сыздырыпла сайратыпла Біз өтер біз бірге сенде мен қамқармын Үш ғашық біз уран бойлатып Жырның авторлары Рөстәм Вәлиев һәм Алмаз Хәмзин. Дипломнар һәм Алтын Барыс халык премиясын тапшыру өчен юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт инспекциясы шәһәр идарәсе башлыгы урынбасары Марат Наил улы Фатхуллинны чакырабыз. Рәхим итегез, Марат әфәнде. Жырның авторлары Рөстәм Вәлиев һәм Алмаз Хәмзин дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Алмаз Хәмзин кызганычка каршы бүгенге кичәбезгә килә алмады, ул авырып тора. Заман төркеменә Үч ғашык җырын башкарганы өчен Алтын Барыс халык премиясе тапшырыла. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, менә шушындый матур Алтын Барс исемле күркәм фестивалебезнең барлыкка килүе безнең татар җыр сәнгате өчен бик зур сөенечле вакыйга. Бу фестивальне оештыручыларга, барлык шушы залга җыелган тамашачыларыбыз исеменнән, гомумән бөтен татар халкы исеменнән зур рәхмәтебезне белдереп, фестивальгә матур күркәм традициягә әверелүен теләп, сезгә исәнлек, саулык, безгә иҗат кешеләренә иҗади уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Җыр бик уңышлы килеп чыкты, чыннан да җегетләр, менә Рөстәмгә рәхмәт әйтәсем килә, чөнки Рөстәм безнең билгеле күп кенә популяр җырлар авторы буларак татар халкына мәгълүм булган шәхес, музыкант. Без тагын да Рөстәм белән бергә, Алмаз абый белән бергә матур җырлар иҗат итәрбез дип өметләнеп калабыз. Гөлләрне, чәчәкләрне бик ярата безнең халык.
Мин дә шул турыда уйлап куйдым әле, Эльза. Инсаф мин әйтәм, барлык үсемлекләр турында җырлап бетергәч, нәрсә турында җырларбыз икән? Бердә бер чылма, Эльза, талантлы кеше ул. Бер үк темага, бер үк нәрсә хакында 1000 төрле җыр иҗат итә ала. Мәсәлән? Мәсәлән, Әнкәй гөле дигән җыр бар бит әле. Әйе. Менә шул ук гөл турында әби гөле дип язып була. Хатынның яраткан гөле дип җырларга була. Аннан соң хатынның әнисенең яраткан гөле, ягъни теща гөле дип җырласак та, халык яратачак. Аңлашылды, Инсаф, дәвам итмәсәң дә була. Димәк, хәзер сәхнәгә гөлләр, чәчәкләр, миләшләр ярата торган кыз чыга инде. Әйе, бу мөлаем кыз гөлләр, яфраклар, агачлар турында 1000 җыр җырлаган сурәттә дә һич кайчан туйдырмас һәм аны һәр вакыт яратып кабул итәрләр. Мөхтәр Минхаҗев музыкасы, Наил Минхаҗев сүзләре, Әнкәй гөле. Сәхнәдә былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Зөлфия Минхаҗева. Нигәдер гөлем саргая, үстидерделәр микән, бүрләнгән чәчәгедә ачыла алмый күптән. Ниләр булды сиңа гөлем, нигә дип саргаясың? Сулар сибәргән әкәй юк, әллә аны юксынасың? Сулар сибәргән әкәй юк, әллә аны юксынасың? Бик яраткан гөлем иде Әнкәйнең истәлеге, язлар җиткәч бүрләнеп чәчәккә күмелә иде. Ниләр булды сиңа гөлем, нигә дип саргаясың? Сулар сибәргән әкәй юк, әллә аны юксынасың? Юксынма, саргайма гөлем, озакламый яз җитәр. Кояшның җылы нурлары яшәрергә көч өстәр. Ниләр булды сиңа гөлем, нигә дип саргаясың? Сулар сибәргән әкәй юк, әллә аны юксынасың? Сулар сибәргән әкәй юк, әллә аны юксынасың? Сулар сибәргән әкәй юк, әллә аны юксынасың? Дипломнар һәм Алтын барс халык премиясын тапшыру өчен без сәхнәгә Казан шәһәре башлыгы урынбасары Фаил Әхмәдиевне чакырабыз.
Җырның авторлары Мөхтәр Минхаҗев һәм Наил Минхаҗев дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Зөлфия Минхаҗевага әнкәй гөле өчен Алтын Барыс халык премиясы тапшырыла. Бик зур рәхмәт. Авторларга зур рәхмәт әйтәсем килә Наил әфәнде Минхаҗевка иң беренче сүзләр өчен һәм инде минем тормыш иптәшем Мөхтәргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шулай ук зур рәхмәт тамашачыларга шулай зур итеп бәяләгән өчен. Эльза, Башкортстанда яшәүче бер җырчыбызның бер җыры беләсеңме ничек атала? Ничек? Мин барысына әзер мәхәббәттә дип. Хәтәр икән. Ир кешемесең ул, хатын кызмы? Менә дигән ир егет бик шәп җырлый, Казанга килгән сайын ул яңа ягы белән ачыла шикелле. Бәлки Казанданы яңа яктан ача торгандыр. Мөгаен шулайдыр, ул классиканы да профессиональ дәрәҗәдә башкара. Халык җырларында искиткеч җавык һәм осталык белән җырлый. Эстрада җырлары белән дә халыкны сокландыра. Казан шулай инде ул инсаф. Башкортстанда тәгаен ачылып бетмәгәннәрне ача да куя төрле яктан. Аның җырлавы минем үземә дә бик ошый. Кем ул? Ашыкма. Җырның авторларын башта әйтеп узыйк. Альбина Имаева музыкасы, Роберт Миннуллин сүзләре. Мин барысына әзер мәхәббәттә. Сәхнәдә Татар җыры 2000 фестивале лауреаты, Башкортстанның халык, Татарстанның һәм Россиянең ат казанган артисты Идрис Газиев. Kütmegende kilip gireyim son Suyu bulup seni karşıma Kışlarında şeyin bulayım mı son Güzlerinde yazın bulayım mı Ağır şaklarında gözlerine Şatlık yaşı bulup dolayım Beyramları bulurga da min bit əzirmi Işanmasan yüreğimni tınla Hislerimni tınla kaderini Kışlarında şeyin bulayım mısın Güzlerinde yazın bulayım mı Ağır şaklarında gözlerine Şatlık yaşı bulup dolayım
Kışlarında şeyin bulayım mısın? Güzlerinde yazın bulayım mı? Ağır şaklarında gözlerine şadlık yaşı bulup tulayım mı? Benim eşimsin bit paradında Kütüp algan al sultansıman Min barsına ezer mehabbette Senin eşin ezer barsına Kışlarında şeyin bulayım mısın? Güzlerinde yazın bulayım mı? Ağır şaklarında gözlerine şadlık yaşı bulup tulayım mı? Şadlık yaşı bulup Şadlık yaşı bulan, şadlık yaşı bulan, tulayma. Şadlık yaşı bulan, şadlık yaşı bulan, şadlık yaşı bulan. İdris Gaziyev. Жырның авторлары Альбина Имаева һәм Роберт Миннуллин. Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан журналының баш мөхәррире Рифат Фаттаховны чакырабыз. Жырның авторлары Альбина Имаева һәм Роберт Миннуллин дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Мин барсына әзер мәхәббәттә җырын башкарганы өчен Идрис Газиевка Алтын барыс халык премиясы тапшырыла. Muhterem cemaat, bugünkü sahnede, Kazan sahnesinde İdris'nin tağın bir tapkar altın bulup balkıp alığı bik tabii hali. Çünkü İdris ул bizning Tatar halkının en zatlı, en ziyalı jırçılarının birisi. Бик зур рәхмәт Роберт Мугалимовичка искиткеч матур шигырьләренә. Бик зур рәхмәт Идрис сиңа шул җырыбызны халыкка бик матур җиткерүең өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Мин сезнең белән. Рәхмәт сезгә. Авторларын, әлбәттә мин яратам. Роберт әфәндене дә, Альбина ханым да, мин искиткеч аларга ихтирам итәм аларны, аларның иҗаты алдында башыям. Алар чын мәгънәсендә зур иҗат кешеләре, зур иҗат кешеләре бер кашан да битараф калдырмый мине һәр вакытта да.
Жыр бәйрәме дәвам итә. Татар җыры 2001 бәйрәменең генераль спонсоры Алмаз Холдинг ювелир компаниясе. Гүзәллек дөньясына безнең белән. Инсаф, син бер тутырып карадың дигән җырны беләсеңме? Әллә тагын күз врачы җырлыйманы? Нинди күз врачы булсын инде? Окулист? Юк, мәхәббәт турындагы җыр турында әйтәм мин сиңа. Әник, күз врачы гашык була алмыйм әллә? Алай инде әлбәттә, ләкин бу җыр гомумән мәхәббәт турында. Тутырып карау мәхәббәттә генә түгел бит, Эльза. Стаканга тутырып карау бар, кисәгә борчак тутырып карау бар, капчыкка бәрәңге тутырып карау бар. Инсаф, син бәйрәмнәр шакымыннан артык әдиләшеп киттең бугай. Мин шаярам гына, Эльза. Мәхәббәт белән шаярмылар ул, Инсаф. Эзли калсаң, әллә ниләр бар бит ул дөньяда. Тик менә яхшы җырчыларыбыз гына санаулы шул. Дөрес, аларны халык белә, ярата, үз итә. Хәзер сәхнәгә чыгачак гүзәл затны да халык бик ярата. Чөнки ул матур иттереп тутырып карый да белә һәм күңелләргә үтеп керер дә итеп җырлый да. Роберт Тимербаев музыкасы, Фәрит Суфияров сүзләре. Бер тутырып карадың. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестиваленең лауреаты Резида Шәрәфиева. Зәңгәр күлкебек тирән, сихри моңлы нурга тулы сагышта барын күрәм. Бер тутырып карадым, иркәләдең, назладың, үз нурларың алып килде миңа син назларың. Бер тутырып карадым, иркәләдең, назладың, үз нурларың алып килде миңа син назларың. Балкый күңел түрмедә, сөюең хак исеменне саклыйм күңел түрмедә. Бер тутырып карадың, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Бер тутырып карадың, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Йөрәгем сагышлана, тормышым аягы бул иркәм гомерем агышында. Бер тутырып карадым, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Бер тутырып карадым, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Бер тутырып карадың, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Бер тутырып карадың, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Бер тутырып карадың, иркәләдең, назладың, күз нурларың алып килде миңа син назларың. Алтын барыс халык премиясы һәм дипломнар тапшыру өчен сәхнәгә Нижнекамск нефтехим акционерлык җәмгыятенең директорлар советы сәркатибе Мөнәвир Галимулла улы Галимуллин чакырыла. Җырның авторлары Роберт Тимербаев һәм Фәрит Суфияров дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә.
бір тутырып қарадың жырын башқарғаны үшін Резида Шәрәфиеваға алтын барыс халық премиясы тапшырыла. Hürmetli tamaşaçılar, rüxsat edek Stüban Kaman Neftekmikler isminden sizden яңа ел белән котларга. Әйін дәрежеде біздің бар бір якташыбыз, Кама кызы аңа зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт тамашачыларым сезгә, зур рәхмәт авторлар сезгә, зур рәхмәт. Рәхмәт минем тамашачыларыма, мине шушы җырымны ошатып, шушы җырымны сайлап алганнар өчен зур рәхмәт. Һәм рәхмәт үземә. Зур рәхмәт сезгә. Нәрсә булды сиңа бүген? Инсаф нишләп йөрисең? Үлмәңдәге бәхет кошым. Инсаф нишләп йөрисең? Нишләп йөрисең? Кил монда. Менә алмалар җыймакчы идем әле. Гыйнвар аенда кем алма җыя инде? Акыллы кешеләр аны сентябрьдә ук җыеп тутырдылар. Югын бик акыллы кеше шул. Бер генә алмада калмаган җыеп бетергән, тутырган буш капчык белән йөрергә туры килде. Кара әле, Эльза. Менә шул аның сентябрь алмалары концертыннан соң аңа баручылар бик күбәеп киткән ди, дөресме икән? Дөрестер, нишләп дөрес булмасын? Барырга теләүчеләр дөресрәге. Дөрестер, нишләп дөрес булмасын? Барып калырга кирәк ул алучы булганда. Тыңлаучысы булганда җырлап димәкче буласың инде. Нәкъ шулай. Сине югалтсам, Зөлфәт Хәким музыкасы һәм сүзләре. Җырлый Татар җыры 2001 фестивале лауреаты Зөлфәт Хәким. Tümge girip barabız mı? Mige bulay qarangı Elle tuman arabızda Elle ağır qaradın Minnen gitti sinde yürü Yaklının yardısı Seni yuğaltkan günü Minülerimin ahırısı Seni yuğaltkan günü Minülerimin ahırısı Saat sayın göz aldımda Bilmem niye yoksunam Mındı diren sağışışın Hasretimde yoksunam Minnen gitti sinde yürü Güngelimnin yardısı Seni yuvaltkan günü Minülerimin ahırısı Mizgil soyun yana bulğun Mizgil soyun sağınan
не булгандыр зихеніме бары сиңа табанам менен кетті сенде үрей көңілімнің яртысы сені ұғалтқан күнде мен өлермін ақырысы сені ұғалтқан күнде мен өлермін ақырысы Диплом һәм алтын барыс халык премиясе тапшыру өчен сәхнәгә Эчке эшләр министрлыгы бүлек башлыгы Ислам Минулла улы Хусейновны чакырабыз. Җырның авторы Зөлфәт Хаким диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Зөлфәт Хакимгә сине югалтсам җыры өчен алтын барыс халык премиясе тапшырыла. Hürmetli тамашачылар, Зөлфәткә тагын да улы иҗат уңышлары телик. Башка бер нәрсә дә югалтмасын. Югалса да шул ук сәгатьтә табып бирербез. Сені югалтсам деген жырны кемгә багышланган, ничек язылганын сөйләмәсәң, сер булып калса, ул яхшырак булыр. Мин җиктебәдем, әллә нәрсәләр сөйли алыр идем, чөнки бик яхшы кабул итәләр, бик яраталар икән бу җырны. Мин бик бәхетле менә хәзерге вакытта.
Инсаф, син ишеттеңме, бер җырчы чыгара торган гәҗит бик популяр ди. Ул бит үзе дә популяр җырчы Эльза. Шулаймы? Ә син ничек уйлыйсың? Ул гәҗите популяр булганга популяр җырчымы, әллә киресенчәме? Киресенчәдер Эльза, чөнки ул гәзитте чыкканчы ук җырлый иде бит инде. Син миңа шуны әйт, син аның соңгы кыңгыравына ничек карыйсың? Астагфирулла, әллә соңгы кыңгырау шылтырый башлаганмы? Юкла инде Эльза, мин ул җырлый торган соңгы кыңгырау исемле җыр турында әйтәм. Җыры сүздә юк, бик матур. Шулай аның күңелләргә хуш килгән җырлары күп, чыксын да җырласын гына. Илфат Дәүләтшин музыкасы Вазыйх Фатыхов сүзләре соңгы кыңгырау. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивале лауреаты, Татарстанның ат казанган артисты Габделфәт Сафин. Buldum günahsız gözlerine, serli nurlar şağıldı gök samimi yüzlerinde. Niye deyip min qaradım, sen yüzgende ak jilede. Bu kuşum bir dinle minim, niye kirdin köngülge? Soңғы қыңғырау шыңлама, йөрәк бар тыялмаған. Күзу кушысын яратып, яратып туялмаған. Соңғы қыңғырау шыңлама, йөрәк бар тыялмаған. Күзу кушысын яратып, яратып туялмаған. Балам дәресімені сағаты тәулікке тең. Bir қарасаң мәхәббәтім, bir қарасаң сіңілімсің. Тақтай янына шыққанда қағылып кеттің ялғыш. Язмышыларда ялғышлар бар, bu ялғыш татлы ялғыш. Соңғы қыңғырау шыңлама, йөрәк бар тыялмаған. Күзу кушысын яратып, яратып туялмаған. Тойдың, мен де тойдым, жылылық ораларда. Нендей көзлер білен қарым, дәрісті балаларға. Нешемі көз арасынан, ұялмайым сеңа қарап. Назлы қарышыңа ұрап, дәшесің ярат, ярат. Соңғы қыңғырау шыңлама, йөрәк бар тыялмаған. Күзу кушысын яратып, яратып туялмаған. Соңғы қыңғырау шыңлама, йөрәк бар тыялмаған. Күзу кушысын яратып, яратып туялмаған.
дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Казан шәһәре мәгариф идарәсе башлыгы Илдар Ирнат улы Галиәхмәтовны чакырабыз. Җырның авторлары Илфат Дәүләтшин һәм Вазыйх Фатыхов дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Алкышларына кызганмый, хөрмәтле тамашачылар. Бу җырчыларыбыз, бу җырлар сезнең тарафтан шулай сайланып алынган икән, димәк, бу җырлар сезнең күңелегезгә хуш килгән җырлар. Габделфәт Сафинга соңгы кыңгырау җырын башкарганы өчен Алтын барыс халык премиясе тапшырыла. Тарыш күбрәк көләргә тырыш, саф күңелеңне кирләндермәй сакларга тырыш. Саулыгыңның, исәнлекнең серләре шулдыр. Тормыш дәвам итә, дуслар, гомерләр берләр. Көчле матур гомергә яшь булып теләгең, шатлык, бәхет, мәхәббәттән тулсын йөрәгең. Көчле матур гомергә яшь булып теләгең, шатлык, бәхет, мәхәббәттән тулсын йөрәгең. Ягетләр иярми күзедә, кушылый гале
bizde. Bir kızlar hem yigitler yerimi kuzede. Uşalı gale ağlar eyle gözü bizde. Yemişen işeğinde düşsene canımız. Bizinin eli şunday şahımız. Bir kızlar hem yigitler yerimi kuzede. Uşalı gale ağlar eyle gözümüzde. Bir kızlar hem yigitler yerimi kuzede. Uşalı gale ağlar eyle gözümüzde. Uşalı gale ağlar eyle gözümüzde. Eyle gözümüzde. Her bir klasta, her bir mektepte şunday yaratkan okutucu, özünün yaratkan okuşçusu bola, okuşanın yaratkan okutuşçusu bola. Bu tileklerge benim vaziyakta koşuldu. Şagir Vazih Fatihov dostum, köptengi dostum, aralaşıp yaşayız. En birinci müracaat ettim şu şey ideyini Vazih Fatihovga. Ol ayta benim de var deyim dedi. Bulgan idi de yaşlığımda deyim dedi. İshal. Şundan bizning tilekler birge to'g'ri kilo, bik yaxshi narsa olma. Tilekler birge to'g'ri kilo. Endi şiir azir bo'lgach, kuchli kompozitor kimga berasan? İlfat Davlatxin anga berganik, ol sразу yozib paketerdi. Shunday İlfat endi ol bizning bizni anglay, biz ona anglaymiz, biz shuay birge aralashib ijod etamiz. Hürmetli dostlar, qadrli tomoshachilar, bizning bugun bayramimizda, bizning bugun bayramimizda muhtaram qonog'imiz Tatariston Respublikasi prezidenti Mintemir Sharipovich Shaymiyev hamaning turmush iptashi Sakina xonim da qatnasha. Bayram kechida bizning bilan bo'lganingiz uchun zo'r rahmat sizga. Endi mana shunday dardli, ko'ngilli jirlardan so'ng tag'in da to'lqinlantirg'ich mezgillar yaqinlashdi, qadrli do'stlar. Lotereya o'ynatir vaqt ta yetdi. İnsaf, Башкортстанда яшәүче bir җырчыбыз bir вакыт югалып торды сыман. Югалып кала торганнардан түгел Эльза. Бер дә аптырама, алай булай югала калса да,
Аңардан башка да Башкортстанда җырчылар бихисап. Әллә күпсенәсең инде. Юкла, син нәрсә? Сүз уңаеннан гына әйтәм. Миңа димәгәгә, чынлап торып уйласаң Башкортстаннан килеп җырлаучыга күз ияләшеп кенә бетә бит, шундук икенчесе килеп төшә, аннан соң күп тә үтми башкасы күренә башлый. Ә менә әлеге җырчыны башкалар белән һич бутау мөмкин түгелдер. Дөрес шулай. Казан, Уфа юлында берәр көн басып торсаң, бер якка 10-15 җырчының вж итеп үткәнен күрәсең бит. Икенче якка шул ук кадәр җырчының вж итеп үткәнен күрәсең. Әллә арыдың инде инсаф брас шунда көйсезләнә дә башладың. Юк, бармадым әйзә, мондай концерттан ару мөмкин түгел. Син нәрсә инде? Тирәнрәк уйлап баксаң, җырчыларның күп булуы начар түгел бит ул. Аларның иң яхшыларын халык үзе сайлап ала. Нәкъ дөрес. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыны да халык үзе сайлап алды. Илдар Шәрифов музыкасы Әсәр Кашфуллин сүзләре бәхет бит ул. Сәхнәдә былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестиваленең Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты Айдар Галимов. Гомер агышыларын сизми, эшсөярләр, сабырлар, нигар тагымер төзендә, яшьлегене сагынулар. Мин сагынмыйм яшьлегемне, сагынсам да кайтмай ул. Сулар кире акмагандай, кояш шике батмай ул. Сагынсам да кайтмай ул. Сулар кире акмагандай, кояш шике батмай ул. Шөкер итеп кабул итәм килгән һәрбер елымны. Бәхет синнән соң яшәсә, кызыңмы я улыңмы? Бәхет җирдә үзеңнән соң изгелеп калдыра алсаң, күңелләргә онтылмаслык моңнар булып уралсаң. Бәхет җирдә үзеңнән соң изгелеп калдыра алсаң, күңелләргә онтылмаслык моңнар булып уралсаң. Гомер агышыларын сизми, эшчәннәр һәм түземнәр. Бәхет бер килер буынга, кемнең әйтер сүзләре бар. Әйтер сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән. Елларның иң кадерлесе, алда ул үтелмәгән. Әйтер сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән. Елларның иң кадерлесе, алда ул үтелмәгән. Әйтер сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән. Елларның иң кадерлесе, алда ул үтелмәгән. Әйтер сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән. Елларның иң кадерлесе, алда ул үтелмәгән.
başka Yaşamda yaşam tügel Seni gene kütle küngel Min özümde özüm tügel Senden başka Naz Barışularının barını unutamın Seni bulganda canda tut taşıyaz Kıyalar kırmışka aşımay Düngelim nazlardan taşımay Günlerde dünge illene Senden başka Yaşamda yaşam tügel Seni gene kütte küngel Min özümde özüm tügel Senden başka Senin suyu Deşeginliklerge Senin suyu Döndüğümütte Senin suyu Yazmaşı dulagidir Senin suyu Mina bakıtka Kıyılar durmuşka aşımay Güngelim nazlardan taşımay Günlerde tünge illene Senden başka Yaşamda yaşam tügel Seni gene kütte küngel Min özümde özüm tügel Senden başka Дипломнар һәм Алтын Барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Барыс медиа ябык акционерлык җәмгыятенең президенты Камил Мәүлүт улы Гәрәевны чакырабыз. Җырның авторлары Илдар Шарипов һәм Әсгар Кашифуллин дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Бәхет бит ул җырын башкарганы өчен Айдар Галимовка Алтын Барыс халык премиясы тапшырыла. Һәр җырның үз язмышы. Ул җыр мин алып җырлый башлаганда инде җырланганы бар иде. Мин аны ишеткәнем бар иде. Ошаткан идем сүзләрен әлбәттә. Көйе заманча әлбәттә. Шуннан шушы егет белән Илдар белән Әсгар абый белән без күптән таныш идек инде. Илдар белән якыннан очрашуга туры килде. Аны шундый эчкерсез, шундый яшь, талантлы киләчәге булган егет икән мин шунда күрдем. Һәм бу җырны репертуарыбызга алуыма мин бик бәхетлемен. Безнең әле җырланмаган җырлар бар әле, әйтелмәгән сүзләр бар әле. Әле без тагын да күп җырлар тудырыбыз дигән уйдамын мин, Алла бирсә. Сәхнәгә чыгачак җырчыны гел күңел ачып, кәеф кырып кыскасы бәйрәм итеп кенә йөри дип уйлаучылар да бардыр. Нигә алай дисең инсаф? Чөнки аның исеме бәйрәм сүзеннән
ayrılgısız yeri. Белмим. Гел җырлап, биеп, күңел күтәреп йөргән җырчыны халык үз итә алыр микән? Моң иясе ул бит шатлана да, күңелсезләнә дә белә. Шулай, менә ул җырлый торган җырның исеме дә бит Китмик әле яшьлек илләреннән дип атала. Гомер буе яшьлегеннән, балалыгыннан китә алмаучы кеше турында гел күңел ачып кына йөрүче дип уйларга мөмкин лабаса. Яшьлеге белән араларын изгән җырчыны да халык үз итмәс иде. Минем белүемчә, әлеге җырчыны халыкчан диләр. Син хаклы, Эльза. Күңелле яшь кеше генә сәхнәгә чыгып, халыкның мәхәббәтен яулый ала. Күңелләргә бәйрәм китерүче җырчыны каршы алыгыз. Илдар Мәгъдәнов музыкасы, Марат Кәбиров сүзләре, китмик әле яшьлек илләреннән. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2000 фестивале лауреаты, Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи. Hürmetli tamaşaçılarımız, яңа елда яңа бәхетләр, яңа шатлыклар
Барлыгына теләп калабыз Ярчаллы бәйрәм ансамбле җегетләре һәм кызлары. Haniye Ferhi. Рәхмәт. Бик рәхмәт. Җырның авторлары Илдар Мәгъдәнов һәм Марат Кәбиров. Дипломнар һәм Алтын барыс халык премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Фәрит Фәһим улы Гомәровны чакырабыз. Җырның авторлары Илдар Мәгъдәнов һәм Марат Кәбиров дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнәләр. Китмик әле яшьлек илләреннән җырын башкарганы өчен Хания Фәрхигә Алтын барыс халык премиясе тапшырыла.
әлі қайтам әлі тұрмышқа. Utlu yürekli jigitler, utlu yürekli jigitler, imdeşsiz güzelleri. Birge Qaytam əli Durmuşqa, qaytam əli, şişməgə düşəm əli, şişməgə düşəm əli. Aman seni süyan deyip, süyan aman seni deyip, sırmını şişəm əli, sırmını şişəm əli, sırmını şişəm əli, sırmını şişəm əli. Eldirmişə qaytam əli, Durmuşqa qaytam әлі. eldirmişə qaytam əli. Менә без Илдар белән 20 ел кирегә гомеребезне әйләндердек, кайттык яшьлегебезгә. Роберт Агабатулланың курсында укыдык без театр училищесында. Һәм мин шушы курсыбызда мин комсорг идем, Илдар староста иде. Һәм бер яңа ел кичендә Илдар безнең бик оста баянчы. Бүгенге Нефтекама шәһәрендә эшли. Яңа елны каршылар алдыннан Илдар көй язды. Яңа ел вальсы итеп. Инде менә 20 елдан соң шушы җырыбызны мин нигәдер күңелемнең шундый чакларыдыр. Сәхнәгә алып чыгасым килде. Каралы Эльза, ирле хатынны җырчыларга ничек карыйсың син? Бик сокланып карыйм мин инсаф андый гаиләләргә. Шулайдыр җырлап яши торгандыр алар. Тик менә ярыйлавыл ире
хатыны киенә җырламаса? Минемчә, андый гаиләдә әхәнлек хөкем сөрә торгандыр. Ире хатыны киенә җырлап, хатыны ире киенә биеп яшәсә, бернинди дә начар ягы юктыр бит. Ни генә булмасын, әлеге гаилә моны үзе хәл итә торгандыр. Әйе, хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы, моңлы җырлы гаилә башлыгы. Җырлауына, үз-үзен тотышына караганда, бер дә хатын киен җырлый торган ир егеткә охшамаган. Сәхнәдә Зөфәр Билалов. Altın tapmay minim baş, gümüş tapmay minim baş. İlk yıllar böyle gitem, sandıgaşım para kaş, parlı kaşım para kaş. Yıllarım bulsun kıyaş, yıllarım bulsun yoldaş, bulsun yoldaş. Yıllarım bulsun yoldaş, bulsun yoldaş. Sende yok altınım, sende yok gümüşüm. Gilgende işik aş, yuvanışım sandugaş, yuvanışım karlıgaş. Jırlarım bulsun kıyaş, jırlarım bulsun yoldaş, bulsun yoldaş. Jırlarım bulsun yoldaş, bulsun yoldaş. Altında bulur tüslü, gümüşte bulur tüslü. Yanlarımda sin bulgaş, siyenişim sandugaş, siyenişim parlıgaş. Jırlarım bulsun koyaş, jırlarım bulsun yoldaş, bulsun yoldaş. Jırlarım bulsun yoldaş, bulsun yoldaş. Altın tapmay milim baş, gümüş tapmay milim baş. İlk yıllar böyle gitem, sandugaşım para kaş, parlı kaşım para kaş. Yıllar bulsun koyaş, yıllarım bulsun yoldaş, bulsun yoldaş. Yıllarım bulsun yoldaş, bulsun yoldaş. Yıllarım bulsun yoldaş, bulsun yoldaş. Әсәрдің авторлары шаллы егетләре Илгиз Абдуллин, шагыйрь һәм Ринат Сабиров көйін иҗат итте. Инде ялгышмасам 1-2 ел элек бу җырны тәкъдим итте композиторы Ринат Сабиров. Бик сорады инде, минем башкаруымны теләде бу җырны. Шуннан да ул җыр бер хәл бит әле, аранжировкасы, музыкаль бизәлешләре дә гел яңаша булырга тиеш бит, әйме? Һәм бер аранжировканы эшләде инде Шыңгыз Абызов, үзе безнең музыкантыбыз. Шунда яшьләрчә
Эльза, ирле хатынлы җырчыларга ничек карыйсың син? Бик сыкланып карыйм. Димәк, әлеге гаилә җырлап яши. Шулайын шулайдыр да ярый бит әле. Ире хатынның хатыны иренең киенә җырлап яшәмәсә. Ә минемчә, андый гаиләдә әхәнле хөкем сөрә торгандыр. Шикле, бик шикле, Эльза. Хәзер яңгыраячак җырның исеме Авылым хатирәсе. Ә авылдагы иң якты хатирәләрнең берсе әлбәттә беренче мәхәббәт. Ә алар минем белүемчә бер авылдан түгел. Шикле, бик шикле. Ай-хай, бу ирләрне кара инде, син менә башта җырны тыңлыйк, мәгънәсен аңлыйк. Нишләп инсап син шундый шикшел инде? Уйландыра бит. Ярый, әйдә алайса тыңлап карыйк, бәлки чыннан да бөтенләй башка нәрсә турындадыр бу җыр. Тыңлыйк. Венер Мөхәммәдиев музыкасы, Асия Юнусова сүзләре, Авылым хатирәсе. Җырлый былтыргы фестивальнең һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивальнең лауреаты, Татарстанның атказанган артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Yakka koydum elimine Sağındırgan şidde gel yürü Hatireler uyan her tıkrada Ballaşarım şığa yegeri Yanıklar kalan şu Kışıkanlar aman şu iken Kışılarga selam verirsen Kimler isen kimler İzlerini saklayıp ıkbuyları Bu sıkmaktan urdek kosudum Eremede birligenler zidin Basmalarga basıp geriyudum Yanıklar aman şul ikenler Kışıkanlar aman şul iken Kışılarga selam verim desem Kimler isen kimler yok iken Türünde min udurtan siri Sırın saklı başka berevne Yatınlarım mini yoksun Allah Diyeldi şiddet yerine Yanıklar aman şul ikenler Kışıkanlar aman şul iken Kışılarga selam verim desem Kimler isen kimler yok iken Туган якка кайттым әле менә Урамнардан кат-кат урадым Болашагым йөрде, аттан калмый
Oğul hatırına uranın. Selam verim desem, günler insan günler yok iken. Kişilerge selam verim desem, günler insan günler yok iken. Günler insan günler yok. Günler isen günler Zeynep Ferhiddinova. Жырның авторлары Венер Мөхәммәдиев һәм Асия Юнасова. Дипломнар һәм Алтын Барыс халык премиясе тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан яшьләре гәҗитенең баш мөхәррире Исмәгыйль Шәрәфиевне чакырабыз. Асия Юнасова, авторыбыз ық буйларында туышкан кызларның берсе. Жырның авторлары Венер Мөхәммәдиев һәм Асия Юнасова дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Мин кая басырга тиешсең әле, туктале. Венер Мөхәммәдиев Башкортстаннан күрәсен килеп җитә алмагандыр. Башкортстаннан түгел ул, Себердә бит хәзер. Себергә Себердә Нефтьюган шәһәрендә яшәп иҗат итә. Шуңа күрә инде кыенлыклары тугандыр килеп җитә. Себер бит инде Авылым Уфагына түгел. Авылым хатирәсе җырын башкарганы өчен Зәйнәп Фәрхетдиновага Алтын Барыс халык премиясе тапшырыла. Икене мөмкин Асия ханым. Безнең татар халкы авылларга сыенып яши. Һәр беребезнең күңеленә газиз авылы бар. Минем авылым Татарстанның көнчыгыш шигендә, Ык буендагы авыл ул. Бүген сез бу сәхнәдә минем авылдашым Фәнис Яруллинны 2 тапкыр зурладыгыз. Шуңа күрә мин авылым белән Фәнис Яруллиннары булган өчен дә горурланам. Татарның авыллары булганда моңы сайыкмас, тамыры кырылмас. Яшәсен безнең авылларыбыз, тамырларыбыз кырылмасын. Рәхмәт сезгә. Минем бер качанда күк йөзендә нишләп йолдызлар шул кадәр күп дигән сүзне ишеткәнем юк. Нишләп алайдыр ул? Демәк, йолдызны күп сынмыйлар. Шуңа күрә, әгәр безнең татар сәхнәсендә йолдызларыбыз күбрәк була икән, аны мин уйлыйм татар тамашачысы да, татар халкы да күп сынмас дип. Шуңа күрә мин телим, безнең күгебездә йолдызлар күбрәк булсын. Ә без үзебезнең чиратыбызда кичкенә генә, ләкин күп тирадлы Татарстан эшләре газетасында менә шушы йолдызларыбызны сыйдырырга тырышырбыз. Барыгызга рәхмәт. Талларым, янкиләрем, талларым. Kırlarında bulun güllerinde, kalmadım şunu niga kalmadım.
Aşağı şırlar aşağı Ömrümde sizge yolganım Kişirigiz meni yiraklarga Taşlap gitken işin tollarım Tollarım, tollarım, tollarım Sizni tağını bir görer idem Tollarım, tollarım, tollarım Sizge tağını bir qaytır idem Özüm bilen gitken yollarıma Qarı-qarı gözüm tolganım Yok men bütün bulay yaşayalmayım Qaytam sizge qaytam tollarım Tollarım, tollarım, tollarım Sizni tağını bir görer idem Tollarım, tollarım, tollarım Sizge tağını bir qaytır idem Tollarım, tollarım, tollarım Sizni tağını bir görer idem Tollarım, tollarım, tollarım Sizni tağını bir görer idem Sizge tağını bir qaytır idem Tollarım Zeynep Ferhetdinova. Oğlum Xatirəsi degan ijrimizning avtorlari Osiya Yunusova Aqbo'ylarında tug'ib o'sgan qiz, Bovli yoqlarında tug'ib o'sgan shoiramiz, jurnalistimiz. Onun muzikasini ijod etdi Venir Muhammadiyev. Maxsus bu ijrni Menim tovushqa deb atab yozgan. Ham endi Venir abi da yolg'ishmagan deb o'ylayman. Bugungi yilning eng populyar ijrlarining birisi. Esilmaligida bu ijrimiz rahmat hammagizga hurmatli tomoshachi. Insof bilasizmi, menga bir kishi siladi. Imish hozir sahnaga shoshaq jirshi bir tish ko'rgandi. Tigi avtogonshikmi? Eye. Xudoyim, anda kishida tishlar ko'ram ekanni. Birda tishlar ko'ra turgan kishiga o'xshamagan. Bigrakda bugungi qiyofatida. Diriz 7-sidan so'ng qiyofatimni o'zgartan deb aytadi, aytuvin xoq bo'lsa endi. Xoqtir endi xoqtir o'zi aytgach. Mana imish tish ko'rgandi ol. Aning studentidagi baqchasining o'rtasidan neft fontani berib chiqqandi. Ул o'zi ko'rganmisan bu tishni? Xalq endi o'zi ko'rgan deb sili bilmayman. Tovuq tishini tori kiradi. Shol monday tishni ul g'ina ko'rsa ko'rir, endi ko'rsa-da. Ник elimini tura solib shunda silerga bo'ldinsan bu tishni? Neft turindami? Sen? Beyler tishgangadir endi bilmayman. Neftning beyasining qatnashi bor endi bunda. Bor endi bor, to'xtali mana ani eng boy artistlarning birisi deb silar, dirsmi ekan? Ey, kim bilgan endi ani. O'zimning kisayag'i toqir bo'lg'ashdan mening bu turda bir da siylashasam kelmayelsa. Tan okeanda o'tirab olirga girdi, eshitmadingmi? Aytam bit. Mening o'zimning qoydadir o'tirab olib tugilay bit, Baravoy Matyushinada yer uchastigi olirga da aqsham yo'q. Senin shu bo'lar endi. Sen nik jirlamaysan, sen chiqta jirla? Baribizda jirlay boshlag'achsin. Okeanda nechik o'tirib jetkirmak kerak? Bu dunyoda har kimning o'z o'tiravi, har kimning o'z o'rni, har kimning o'z okeani bor. Har bir kishi ayrim o'tirav, har bir kishining ko'ngli cheksiz okean. Ural Rashidov muzikasi, Ramil Shurag'ov so'zlari girlashib yashaygali. Jirli Былтыргы фестивальның һәм бүгенге Татар җыры 2001 фестивальның лауреаты Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов. Avınlarda düz işler kup, avınlar
Dünyada dost kişiler көп, ayrı kilse dost kirek. Şın dostlarını yolganından, şın dostlarını yolganından ayırır üçün dost kirek. Hey, dört başımaklı üstellerine, hey, gerek iti gerek. Hey, kış hal barda, ömür barda, yürüleşip yaşı gele, yürüleşip yaşı gele. Babınlarda yaktı şıray, babınlarda yaktı şıray, dostlar için uğrunu var. Soğanmasın, kesilmesin, soğanmasın, kesilmesin, biz jıyası rızıklar. Hey, dört başımaklı üstellerine, hey, gerek iti gerek. Hey, kış hal barda, ömür barda, yürüleşip yaşı gele, yürüleşip yaşı gele. Babınlar mul күңелләр көр, babınlar mul күңелләр kör, kilir günler mübarek. Bulsa ide ömürlerde, bulsa ide ömürlerde, üstellerde tügerek. Hey, dört başımaklı üstellerine, hey, gerek iti gerek. Hey, kış hal barda, ömür barda, yürüleşip yaşı gele, yürüleşip yaşı gele. Başımaklı üstellerine, hey, gerek iti gerek. Hey, kış hal barda, ömür barda, yürüleşip yaşı gele, yürüleşip yaşı gele, yürüleşip yaşı gele. Üstellerine, hey, gerek iti gerek. Hey, kış hal barda, ömür barda, yürüleşip yaşı gele, yürüleşip yaşı gele, yürüleşip yaşı gele. Дипломнарны һәм Алтын барыс халык премиясын Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты, халкыбызның мәшһүр җырчысы Илһам Шакиров тапшыра. Җырның авторлары Урал Рәшитов һәм Рамил Чурагулов дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Гөрләшеп яшигәле җырын башкарган өчен
Салават Фатхетдиновка алтын барыс халық премиясы тапшырыла. Мынсы менің китап. Мен енді 100 мәртебе алғансыңдыр, я 101-ші мәртебе берем өзіңе. Ләкин мен жазған китап түгел бұл. Менің хақта yazгандар жылы-жылы оқалы шуны. Қадірлі достар, менің Салаватны құтларға һәм аңа менә бүләк тапшырға мораль рухым бар, хақым бар. Чөнки Салават ул қоя ғана барса да, мен Илһам абыны тыңлап үстім, әгәр ул булмаса җырчы да була алмасым дип әйтәсең бит инде. Шуңа күрә мен инде менә шундый хокук бирелгәч, аны котларга хакым бардыр дип уйлап чыктым. Шушы ниләр бүләкләр белән сине котлыйм һәм дә тагын да зур уңышлар сиңа. Бергәләп җырлашып, сөенешеп, куанышып яшәргә ясын. Гаиләңнең сөенешен, бәхетен күр һәм балаларның тәүфигын күр ярап Ходаем. Шулар белән куанып, сокланып, бер-берегезгә куанышып яшәгез. Менә теләгебез бу. Нәрсә әйтәсез сүзең бар? Әйтәм дип бик кыжырап торасың. Юк. Беренчедән, хәерле кич исәнбез, хөрмәтле мөрәҗәтләр. Бик зур рәхмәт сезгә, оештыручылар, хөрмәтле дәүләт кешеләре. Барыгызга бик зур рәхмәт. Урал Рашитов бик талантлы җегет, якташым. Сиңа уңышлар телим. Ихмар бик зур рәхмәт. Салкын чәй. Yalgışın ayak şeyi sıvanı bitken Yalgız şeyinin de temi yok Eşimedim seni sildirken Ömrüm sulay uzarma gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanında Sıvıngan şeyler eşit Ömrüm sulay uzarma gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanında Sıvıngan şeyler eşit Oynar şey salıp uyanda Utıram seni kötü Şeyin sıvına bitinde Vaya yuğaldın gidip Ömrüm şulay uzarma gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanında Sıvıngan şeyler şep Ömrüm şulay uzarma gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanında Sıvıngan şeyler şep Üstelimde var, da var Niye şeyinin temi yok Yalgızı bulgan kadirinde İminin yanı yok Ömrüm şulay uzarma gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanında Sıvıngan şeyler şep Ömrüm şulay uzarma gel Seni güne kütüp Yalgızım üstel yanında Sıvıngan şeyler şep
Рамил Шарагулов, сүзләрен язды, көйін язды Урал Рашитов. Бұлар мен ikisi de Башқұртстаннан, яқташларым, достарым, талантты егетлер. Исәнлек саулык булсын, рәхәт яшик, бай яшик, озак яшик, тыныч яшик, таза булыйк. Бигрәк тә бай яшик, чөнки без моңа лаеклы халык, без эшчән халык, біз тырыш халык, біз җырлы, моңлы халык, біз мәңге яшәргә тиешбез һәм мәңге бай рәхәт яшәргә тиешбез. Рәхмәт сезгә, уңышлар. Татар җыры 2001 фестиваленең генераль спонсоры Алмаз холдинг ювелир компаниясе. Аның генераль директоры Хидая Фәһим кызы Гомәрова. Гүзәллек дөньясына безнең белән. Татар җыры 2001 телевизион фестиваленең оештыру комиссиясе рәисе, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе рәисе Илшат Юнус улы Әминов. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары, Барс Медиа ябык акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Марат Мәүлид улы Гәрәев. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе рәисе урынбасары Айрат Минимулла улы Сибагатуллин. Мәгълүмати спонсорларыбыз: Татар дәүләт телерадио компаниясе, Болгар ФМ радиосы, Татар радиосы, Курай радиосы, Татарстан яшьләргә җите. Татарстан дулкынында җите. Сәхнәгә Татар җыры 2001 телевизион фестиваленең лауреатларын чакырабыз. Менә алар, сез яраткан җырчылар. Илсаф. Илья Хамитова. Нәфкать Нигъматуллин. Гөлнара Тимирҗанова. Рәсим Низамов. Заман төркеме. Зөлфия Минхажева. Идрис Газиев. Резида Шарафиева. Зөлфәт Хаким. Абдельфат Сафин. Айдар Галимов. Амия Фәрхи. Зәйнәп Бәрмәсинова. Салават Хәтметдинов. Яңа ел белән котлыйбыз. Барчабызга саулык, сәламәтлек телибез. Яңа елларыбыз бәйрәм белән башланып киткән икән, ахырына кадәр шулай җырга, моңга, яңа шатлыкларга бай булсын иде. Җыр дөньясына сәфәребез мәңге дәвам итсен. Чөнки мәңге җырлап та, татып та туймаслык яшәү дигән могҗизалы сәяхәтебез дәвам итә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.